Тапшырыбызга килгән сәлам хатларын барлап, экраннар алдына әле кичә генә үзенең 25 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган гүзәл хатын-кыз Алимова Диана Рашид кызын чакырып алабыз. Соң булса да уң булсын дип, без аңа якыннары, яраткан тормыш иптәше Раил, кайнанасы Рәмсия, Чиркли авылыннан әбисе Сания Хайдаровна, әтисе Рәшид, әнисе Юлия Алимовлар һәм сеңлесе Алиночка юллаган җылы теләкләрне җиткерергә ашыгабыз. 1996 елның 9 июнендә бу якты дөньяга аеруча матурлык истәп, Тольятти шәһәрендә сөекле кызыбыз, яраткан хатыным, кадерле киленебез һәм апам аваз салды. Әкияттәгедәй тиз үсеп, 2003 елны мәктәп бусагасына атлап керде. Укуында тырыш булган балабыз иҗат ягыннан да сынатмады. 9 яшеннән 18 яшенә кадәр профессиональ дәрәҗәдә шәрек биюләре белән шөгыльләнде. 9-нчы сыйныфны тәмамлап, үзенең ошаган һөнәрен сайлап, медицина көллиятенә шәфкать туташы буларак укырга керде. Кулына дипломын алган яшь белгеч, укуын бетереп, җәзаларны үтәүче федераль комитетына прапорщик дәрәҗәсендә шәфкать туташы буларак эшли башлады. 11 апрель көнне без татлы улыбыз Раилне әйләндереп, гаиләбезгә матур кызыбызны үз итеп кияүгә алдык. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып сиңа йөрәк төрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Мине син бәхетле иттең. Якыннарымны хөрмәтләп бик матур гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргәндер. Шунлыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Үзеңнең сайлаган һөнәреңә тугрылыклы калып, халык сәламәтлеге чигендә хезмәт итәсең. Син ак халатлы шәфкать туташы түгел, ә фәрештәдер. Чөнки син мөрәҗәгать иткән кешене бер кайчан кире борып җибәрмисең. Көнме-төнме, син тизлек ярдәме шикелле беренче барып җитәсең. Моның әлбәттә савабы да күп булыр иншаллах. Сөекле киленебез, безнең йортка килеп төшүеңә сизелмичә бары бераз гына вакыт узган. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт берки торган балабыз дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Яраткан кызыбыз, шундый җылы сүзләр синең хакта ишетү безне шатлыкка сала. Димәк, тәрбиябез бушка узмаган. Син беләсең, безнең гаилә эш сөючән. Шунлыктандыр син үзең дә шундый тәртипле, тырыш гаиләгә кияүгә чыктың. Балабыз, алга табада киябебез Раил белән безне шатландырып матур гомер итегез. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синнән дә күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Диана Рашидовна, якыннарыгыздан сәлам буларак матур җыр кабул итегез, ә аны сезгә махсус тормыш иптәшегез сайлады. Бәхетле булыгыз. Şiber bulup tuğansın bu matur dünyalarga. Tik güzeler gine tiymesin maturum subhanallah. Bir kulağına kullarıma söyle söyle sırrını. Yüreğinin kiletine yaşırma suyuğunu. Karasan güzellerime gerekmiş sözlerini de. Karaşında ukalladır mehabet gözlerini de. Seni күргәч йөрәгемә сөюты кабынды. Гөрләп янам ялкынында тынычлыгым югалды. Син диеп йөрәгем тибә, син диеп җырлый күңел. Син диеп яшисем килә, син бердән берем минем. Карасаң күзләремә, кирәкми сүзләреңдә. Кара
Qarashыңda uqalladır мәхәббәт күзләреңдә. Таңнар аткаш талға қонып, сайрый сандуғаш. Мен де сайрыйманым кебек, янарымда сен бұлғаш. Тиксин ойларымда жылы болып жанымда. Өмірлікке, мәңгілікке барым бол сен янымда. Қарасаң күзлеріме, керегім сөзлеріңде. Қарашыңда уқаладыр мәхәббәт күзләріңде. Қарасаң күзлеріме, керегім сөзлеріңде. Қарашыңда уқаладыр мәхәббәт күзләріңде. Қарашыңда уқаладыр мәхәббәт күзләріңде. Қарашыңда уқаладыр мәхәббәт күзләріңде.